тапшыруыбызны алга таба дәвам итеп, почтабызга килгән алдагы котлау сәламен укып китәм. Нагорный бистәсендә туып үскән Аюпова Ләйсән Расим кызына бүген 16 октябрь көнне 18 яшь тула. Балик булган көне белән ихластан аны әтисе Расим, әнисе Нурсинә, сеңлесе Динә, әнисе Хамид котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бу теләкләргә әбиләре Дания, Рәшидә, бабасы Зәкәрия да бик теләп кушылалар. Нәкъ шул көнне, 19 ел элек, без татлы ирем Рәсимем белән матур гаиләбезне кырдык. Инде байтак сулар акты бу көннән алып. Сөенешебез, шатлыкларыбыз булып, безне бәхетле итеп, бер-бер артлы 2 кызыбыз һәм 1 улыбыз якты дөньяга тудылар. Алар өчесе дә безгә бик кадерле. Әмма төп сүзебез бүген өлкән кояшыбыз, ягымлы кызыбыз турында барыр. Ләйсәне без 2004 елны көтеп алынган беренче балабыз булып якты дөньяга килде. Кызыбызның гаиләбез күгендә йолдыз булып кабынган матур мизгел әле һаман да исебездә. Күңелле балачак елларын мәктәп дәвам итте. 9 сыйныфны тәмамлап, Кузнецк шәһәренә экономист-бухгалтер белемен үзләштерер өчен ул юл алды. Бүгенге көндә балабыз 3нче курс студенты. Аллага шөкер, Ләйсәнебез 3 ел эчендә гел бишле билгеләренә генә укып килә. Тырышлыгы өчен күп тапкыр почет грамоталары белән бүләкләнде. 18 ел элек гаиләбезнең олы бер сөенече, бөтен шатлыгы булып, сөекле балабыз туды. Әтисе кыз бала була дигәч, аны бик зарыгып китте. Исемен дә үзе уйлап табып, Ләйсән дип бирде. Үземнең дә тәүге тапкыр баламны кушкан минутым бер исемнән дә чыкмый. 18 ел күз ачып йомганчы үтеп китте. Алтыным минем беренче ярдәмчем. Үзеннән соң туган сеңлесе һәм энесе өчен ул икенче әниләре сыман олы апалары да булып яши белә. Балабызның хәленнән килмәгән эше дә юк. Эшчән, тырыш кызыбыз бер эштән дә баш тартмый. Сөйеп туймаслык кызыбызның олы хыялы бар, ул да булса югары белем алу. Мәрхәмәтле һәм олы күңелле булганга күрә ул әлеге хыялына ирешәчәк Алла теләсә. Татлы алмабыз, Ләйсәнебез. Син барыбызның да олы горурлыгы, шатлыгы һәм бәхете дияргә кирәк. Сиңа карап сыкланабыз, күзләребез тимәсен. Сине бик күпләргә үрнәккә дә куябыз. Алтын чигебез. Яшүсмер чорыңның иң күркле вакытына кирдең. Без сиңа бар хыял максатларыңа да ирешергә телибез. Ихлас сөю һәм мәхәббәт татуыңны, якыннарыңның яратуын тоеп яшәвеңне насыйп булсын дип соралабыз. Гел шундый ук гади, гадел бул. Юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Барасы җирләрең якты, анда илтәчәк юлларың туры булсыннар. Без сине барыбыз да бик яратабыз. 18 яшьтә шәшкә аткан гөлдәй алсуланып тора йөзләрең. Бәхет кенә тик таратып яши, шатлык нуры сибә күзләрең. Сулар һавам, йөзәр суыбыз да, горурлык табалам син безнең. Үлчәп кенә әйтәсең һәр вакыт кирәклесен генә син сезнең. Янәшәңдә атлап барсын һәр чак ата-ана кылган дугалар. Синең сыман михрибанлы балам бик сирәк кешеләр булалар. Үсеп җитеп китәр чагың булыр, тик әлегә тор син янәшә. Безгә кирәк, безгә терәк булып, алтыныбыз һәр вакыт яшә. Кадерле Ләйсән, якыннарыңның бар теләкләре дә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп ал әйдә. Балам синең туган көнең, безнең өчен син бит Ходай бүләге. Шушы бәйрәм көнне кабул итеп ал син әти-әниеңнең җылы теләген. Бәхетле бул балам, теләк телим, ихлас күңелемнән, бөтен йөрәктән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читен. Бәхетле бул балам, теләк телим, ихлас күңелемнән, бөтен йөрәктән. Синең
Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән. Саулык, сәламәтлек телибез үзеңә, озын булсын синең якты гомерең. Тормышта киртәләр, авырлыклар булса, аларга бирешми типсен йөрәгең. Бәхетле бул балам, теләк телим, ихлас күңелемнән, бөтен йөрәктән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән. Балалар сөюнең татлы җимешләре, яшәүләре безнең олы мәгънәсе. Балалар кайгысын күрмичә яшәсен, җирдә булган һәрбер әткәй-әнкәсе. Бәхетле бул балам, теләк телим, ихлас күңелемнән, бөтен йөрәктән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән. Бәхетле бул балам, теләк телим, ихлас күңелемнән, бөтен йөрәктән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән. Синең һәрбер көнең шатлык белән тулысын, кайгылар, хәсрәтләр усынар читтән.